Сәлам дуслар. Бүген Казанда ипподром янында менә Суага баручы җегетләрне озатабыз. Минем абыйның малае, монда берсесе. Вот. Шуңа күрә монда килдек әле. Кая соң Владик? Ну, хәтле халык монда, ике автобус халык. Теге якта бугай бу. Уже кереп утыргаладылар. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Пока-пока, дядя. Һы. Пока-пока, дядя. Пока, дядя. Саубуллашалар барысы да. Үзеңнең Владик? С той стороны. Илһам юкмы? Илһам юк. Илһам. Барыбер таба алмам, кайсы якка утыргандыр. Операция «Ы». Да, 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 да. Вот. Син таптыңмы? Баян. Күренми. Вот. Утырга торабыз пока. Утыра башладылар.